дигән бик борынгы уен коралы бар. Менә шул курай турында халыкта бик матур бер легенда яши. Бик борынгы заманнарда безнең җирләрдәге бер хан үсмер малайларны берәм-берәм чакыртып, шулардан чәчен кырдыра торган булган. Әмма чәч кырган малайларның хан берсен дә кире кайтарып җибәрмәгән. Һәр кайсын шунда ук утырта икән. Шулай дип ханның чәчен кырган күп кенә малайлар һәлак булганнар. Ни өчен хан аларны утырткан? Моның сәбәбен берәү дә белмәгән. Менә көннәрдә бер көнне бер ялгыз хатынның бердән-бер малайына да чират җиткән. Хан чәчен кырдыртырга аны да чакырган. Малай хан сарайына китер алдыннан әнисе аңа төшә икмәк пешереп биргән. Мә улым, тамагың ачкач, утырып ашарсың. Малай икмәген кыстырып хан янына киткән, сарайга кергән һәм күп сөйләшеп тормастан ханның башын бик әйбәт юешләп, үткен пәке белән чәчен кырып та төшергән. Менә шул чакта ул гаҗәеп бер нәрсә күргән. Ханның башында имән бармак чаклы мөгезе бар имеш. Ханда нәкъ шүрәле сыман мөгезе имеш. Малай эшен бетергәч хан аңа әйткән: "Син инде минем мөгезне күрдең. Ханның мөгезе бар икән дип сөйләп йөрерсең. Шуңа күрә мин сине үтертәм." Малай: "Ярый, риза. Тик син миңа менә шушы икмәгемне алып ашап алырга рөхсәт ит инде." Хан рөхсәт иткән һәм малай ашап-эчеп ашарга тотынган. Ул ипләп кенә авызын шәпелдәтеп, бик тә тәмле итеп ашый икән. Хан да моның ашаганын карап тора торгач кызыгып киткән. "Икмәгең бик тәмле күренә. Кая? Миңа да азрак сындырып бир әле." Малай чамалап кына сындырып биргән. Хан ашый башлаган һәм исе китеп: "Нигә бу икмәк шул хәтле тәмле?" дип сораган. Малай: "Әнием аны үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул" дип җавап биргән. Моны ишеткәч, хан шактый аптырап калган. "Алай булса, без синең белән бер ананың сөтен капкан булып чыгабыз. Без синең белән хәзер бер туганнар булабыз бит. Инде ни эшләтергә сине?" Малай бер нәрсә дә дәшмәгән. Хан дәвам иткән: "Бер туганны үтерергә ярамый бит әле менә хикмәт нәрсәдә. Ләкин үтертмичә дә булмый, чөнки син минем мөгезне күрдең. Инде ни эшләтергә сине?" Малай бу юлда дәшмәгән. Һаман теше икмәген ашый биргән. Соңыннан хан бераз икеләнеп тора торгач, малайга әйткән: "Ярый, мин сине үтертмим. Ләкин бер шартым бар. Кырлы кура дигән бер көпшә үсә. Син аның кипкәнен чокыр башыннан табарсың. Менә шул көпшәне кисеп ал да, телең кычыккан сайын шуңа гына өйрәтергән бул. Аңладыңмы? Мөгез турында ләммим. Телең кычыта башлады исә, шуңа гына өйрәтергән бул. Килештекме?" Малай: "Ярый, риза" дигән һәм шатланып өенә кайтып киткән. Малайның вакыт-вакыт мөгез турында бик сөйлисе килсә дә, вәгъдәсен бозмаган. Һаман шул кырдан кисеп алган курага өрергә тотына икән. Тора-бара ул курайның югарысына тишекләр дә ясаган. Тишекләргә баскалап югары нечкә тавышларга чыгарга өйрәнеп киткән. Шулай итеп малай курайда уйнарга өйрәнеп киткән. Хәзер инде ул мөгез турында сөйлисе килгәндә генә түгел, телдән әйтә алмаган берәр уе, хәсрәте бар чакта да шул курайны алып уйный башлый икән. Искиткеч моңлы, матур уйнаган ул. Халыклар аны таң калып тыңлаганнар. Кеше теле белән әйтеп бирүдән гаҗиз хисләрне кузгатучы курай дигән гаҗәеп нәрсә әнә шулай туган имеш.
туғай, туғайында қырлы қурай. Ақ шешкесі жиде ойнай, бөтіріліп ұша тұрғай, мұңла тұрғай, қырлы қурай. Әкіріні күдәтіре жырғай, мұңла тұрғай, қырлы қурай. Әкіріні күдәтіре Yıraklarga bara koray, şirin ağlay, tümle sorgay, koray kalan canlı tağay, götürerek aşa torgay, muğla torgay, ağla koray. Эльвира Юсупова, Руслан Габитов. Алғышлар риваят ансамблі. Хамда мен менен сахнага шақырасым келе. Енді бик зор қонағымызны, артистімізні. Ол қонаққа түгел, ол халықара конкурслар лауреаты. Нәни йылдыз шық. Алла берса келешекте зор йылдыз буларга қиялаған һәм булашақ артистіміз. Габитовларның қызлары Ралина Габитова, қаршы алыңыз достар, алғышларыңыз.
Ой, Кызым, рахмат. Булмаган. Келесі композиция біздің гаилә белән җырлана торган җыр «Гаилә бәхете». Инде тагын бер җырны җырлап итәсебез килә. Бу җыр без икәүләп үз белән җырлаячакбыз. Бу җыр качандыр радиода бик еш кына әйләндерелде. Бу җыр белән без вакытта боларны тыңласаң үзеңне ишетерсең дигән конкурс бар иде. Шуның белән без лауреат булдык шул җыр белән җиңүче булдык. Мәхәббәтне язлар алып килде. Бу шулай безнең мәхәббәт тарихы. Ничек без таныштык? Kuşlar bu yerden bir yana
Gülleri duvar olanları da olarını da yazılar dergizine Mine sina yazılar alır kilimi Gölene öterken dergizine Mine sina yazılar alır kilimi Yazılar giderim gitmeme Dinden başka gider görevler Emisine yalnız, emisine yalnız Emisine yalnız gitmeme Ruslan Luiza Gabitova Rivoyat ansambelinin solistkasını şakırıp dostlar sizin aldığınızda Leysen Zaripova kişi kuşadılar alkışlar.
Следующая музыкальная композиция «Хромотовая жара. Там Юлдузы». Leysen Zaripova dostlar. Rahmat. Konsertdan davom etib do'stlar, mana mening tag'in bir o'yin quroli bilan tanishtirib ketasim keladi. Balki ko'pchilik kishi tanishtir deydi u o'yin quroli bilan, lekin ko'pchilik kishiga yomonlik bo'lur. Bir tovushmoq aytam sizga, bu tovushmoqqa javob izlarsiz. O'rmonda kesdim, ishin bo'g'rin o'ydim, qobirg'asin ikki teshdim, abiy keyin eshitdim. Nega o'yin quroli ekan bu? Nima aytib beradi? Garmon tugul. Qo'ray meni xanım aytdi, edek zavqash kelgan xanımga. Ayye, rahmat, qo'ray deriz, ayye. Mana qo'raylar bekilishidan da bir ko'p turli qo'raylar bor. Biz bilamiz bordik mana boshqa deb atalgan qo'rayni ko'pcha qo'ray deydi. Bilamiz biz tatar qo'ray mana qisqa qo'ray deymiz. Shundan da qo'raylar bir ko'p turli bo'lganlarni tarixini ko'tarsak, mana hozir bir qo'ray bilan tanishtirasam keladi. Bu qo'ray eng burungi qo'raylarning birisi.
Ağzı yok, kışkıra. Sözü yok, şakıra. Nece oyun kralı şakıra? Nece? Hatun değil. İyi. Hatun da şakıra, kışkıra da. Onday hallerde bu varyantlar var mı? Ağzı yok, kışkıra. Sözü yok, şakıra. Nedir eşit avuşlu oyun kralı. Nece? Ya. Bırgı. Mine, hanım siz mine şu yakta bildirse etip oturasız. Edeyiz alkışlar oluyor. İyi. Bırgı, şınanda. Mine, kilesi oyun kralı. Bırgı deyik. Mine bu oyun kralı kim edip verir? Ne oyun kralı? Sırnay, iyi. Mine Medine hanım bilesiz eşik varsa. İyi. Sırnay. Tamam eski düşürüp bitemin. Köpçülüğünüz biledir. Sır, birinci barometr ketilden. Sır, mügüz degeni anlata, nay, qamış degeni anlata. Sırnay, Tatar halkında ana tügül. Her bir halkının özünün sırnayı var dostlar. Mına ekranda da görürsüz herhalde, türlü sırnaylar var. Kelesi jır bağışlana mına şuşa sırnaylar. Şunday Rüstem Abu Yakin'in bik matır jırlarından, romanslarından birisi. Biz indi bu jırni sırnayga bağışlayız. Utuq yana qanday qızıl quyosh nuri, jeygi kun irte bilen. Qışqıra, sızgıra, kişi uyatar. Avuldan çığa bir yaş yigit, zor ketu hayvan bilen. Arkada kapşık, kolda sırnay. Doşla yigit var kaynağına, göresin mi bütün dünya sine. Oyna sırnay, jırlap jiber, yularıga, torgay kiyine.